Исенмесез, сіз тотарлар топшыруын қорысыз. Әлігі шығарылышта біз сізге отна дәуімінде тотарлар топшыруында орын алған ең қызықлы видео язмаларын көрсетербіз. Бүгін біздің программада. Бүтін Түркі дүния күтіп алған уақиға. Қозанда Қабат Нәуруз театр форумы старталды. Быйылғы құрылтай 300-ден артық қатнашушыны бірлештірді. Россия һәм шет елдән театр білгішләре келділер. Программада бик көп қызықлы ұстаханәләр, ашық дәресләр, семинарлар, театр сәнғәтенең мөһим темаларына бағышланған ишрашулар. Оқиға урынынан хәбәршебез Ләйсән Вафина. Қозан, дәртлі Қозан, нұрлы Қозан, мұңлы Қозан. 5-ші тапқыр өзуші Қолығара Нәуріз форумы Қозанны тоғында жонландырып жіберді. Айрыша театр үлкесінде қойнаушы ижатшыларына. Нәуріз форумына әр уақыт жүріге тұршам, сүнкі бұнда байып қайтағың енді. Рухияқтан да, хүнәр яғынан да. Меніңсі Камал театры әм Румыман Татарстан ошы форумы менен бик файдалы, бик керек іш ішлейдер. Сүнкі түркі тілі театрдар арахында ондай форумдар біздің ілде юқ. Бұна бір орында шундай шахыстар Мәскеуден, Питердан келе бітінді, Вислов, критиктар арахынан, Карась, Маноцков, Яцко, олар мастер-класстар бирелер, дәрістер өткерелер, Альшиц бітінді. Мына Ресей бойлап, олар бір қашанда, бір қайдала бірге иылмайлар. Күніне 10-12-ләп түрлі ұқыту шаралары, шулай ұқы фикір алышулар, тәжірибе алмашулар, программыға қызықлы спектакльдерді кіртілген. Бұйылғы Нәуріз форумының негізі һәм қоймағы «Чернобыль идиоты» деп есімләнген спектакль. Аны Колумбия режиссері Алехандро Гонсалес Пучи сәхнәләштергән. Шунысы қызық, спектакль ике зур күләмле әсәргә негізләнгән. Федор Достоевскийның «Идиот» һәм Светлана Алексеевичның «Чернобыль дығасы» деп есімләнгән әсәрләренә. Шушы ике төрле һәм қызықлы текстның қушылуы ғәжәйеп нәтиже биргән, ди Қазан режиссерлары. Хәм шушы спектакльне тамашачылары испан телендә карый, колакчыннар аша тәрҗемәсен тыңлый ала, Чернобыль идиоты дип исемләнгән спектакльне 31 майда да күрсәтәчәкләр. Чернобыль фаҗигасы кешелек дөньясына нинди йогынты ясаган, кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләрне ничек үзгәрткән, спектакль бу һәм башка мәсьәләләрне күтәрә. Сүз оңайыннан Алехандро Гонсалес Пучыны Камал театры белән дуслык җепләре бәйли. Ул биредә тәкъдир спектаклен куйган иде. Аларның уйнау манералары башка төрле. Әйтәм бит, әйтеп үткәнемчә, алар текстны да менә һәрбер сүзне менә шулай темперамент белән бирәләр. Шундый сәхнәдә ни тора, тавыш тора. Сине менә былай алып та китми, син менә гел менә шулай сәхнәдә нәрсә булыр икән дип карап торасың. Кімнен гіне сырама борлық қатнашушылар Нәуріз фестивалінің бік юғары дәрежеде өзуы тұрында сейлей. Субеждаюсь в том, что организаторы этого форума, они ставят очень благородные цели, они очень долго продумывают программу, они ищут новые формы, они приглашают замечательных педагогов, критиков, режиссеров, они показывают, конечно, какие-то свои достижения, они расширяют театральные границы, и это такие смелые очень эксперименты в области поиска нового театрального языка. И, конечно, для меня самое главное – это общение. Форумның шаралары, семинарлары, мастер-класслары, ашық дәресләре бір юлы 5 майдан шықта бара. Камал, Кариев, Куршақ театрында, актерлар ертінда, хәм Татарстан 2 адресы бойынша орнашқан Қозан федераль университетында. Россиядан хәм шетелден иң олдыңғы мұғалімнер шақырылған. Құрылтайның шаралары 3 июньге қадар дәвам етәшәк. Ләйсән Вафина, Татарлар, Қозан. Мин Сибір татары. Булат Сүлеймановның әлігі шиғыр юллары оның ижатының шиғарына әуірілді. Оны Сибір татарлары әдебиятына негіз салушыларының бірсі деп отыйлар.
Шағыр мирасын ғалимнер, язушылар, оқытушылар қадырлеп соқлы. Оңа бағышлап Сүлейман оқуларында өткерелер. Бұйыл ол 21-ші топқыр ұзды. Фәнни ғамәлі конференция Булат Сүлеймановның туына 80 йыл тулуға бағышланған еді. Шағырның кеші отанында Түмен өлкесі Уағай районында ұзған әлігі шорадан өз хабаршыларыбыз. Шексіз-шексіз аппақ қарларым, сумарда ашқып, дұста бұла білді. Авторның өз шығырларын өзі оқуын залтын да алмайшы таңлай. Шағыр өлгенге 27 йыл бір неде өзгермеген. Сүлейманов оқулары 21-ші фәнни-ғамәли конференция Сібір татар әдәбиятына негіз салушының 80 йыллығына бағышланған. Бұйыл ұшырашу Булат Сүлеймановның туған түбегінде, Түмен өлкесінің Уағай районында өтті. Ұшырашуға язушылар, дәулет һәм жәмәғәт эшлеклеләре, ғалимнәр, мұғалимнәр, оқушылар һәм туғаннары килгән иде. Конференцияда сөйләрләр анында ничек булғанын, пайда булғанын, нәрсә яшәгәнен, рәхмәт. Булат Сүлейманов беренче профессиональ Сібір татар шағыры. Ул үз халқы хақында язды. 1989 йылда Тюменская правда өлкә газетасында аның бик зур кызыксыну тудырған «Сибирские татары. Кто мы?» деген мәкаләсе басыла. Булат Сүлейманов анда Сібір татар теле проблемаларын, тарих һәм әдәбиәт мәсьәләләрен күтәрә, милли үзаңны уята. Различные аспекты истории сибирских татар изучаются на ежегодных сулеймановских чтениях. Издаются многочисленные книги по истории и культуре сибирских татар, по политической истории сибирского ханства. Историки, филологи, этнографы отвечают на вопросы, поставленные Булатом Вальковичем Сулеймановым. Кто мы? Откуда мы? И сегодня, можно сказать, на научной основе, каждый сибирский татарин твердо может сказать словами Булата Вальковича. Минкельмешан Тугельманда, Туган Жерем. Фәнни конференция уздыру идеясы да Булат Сүлеймановныңа 1990 йылда Сібір татарлары тарих һәм бүгенгесе дигән исем астында үтә ул. Шағыр үлгәннән соң шара яңартыла һәм Сүлейманов оқулары дип үзгәртелә. Моннан 27 йыл элек ничек булса, бүген дә үзәктә тел, тарих һәм Сібір татарлары мәдәнияте. Уағай районында татар этномәдәни компонентлы 12 мәктәп, аларның һәр берсендә Булат Сүлейманов иҗатына аеруча зур игътибар бирелә. Булат Сүлеймановның шәхси китапханасыннан булган китапларны конференция кунакларына күрсәтү өчен 9 авылы делегатлары алып килгән. Булат Сүлеймановның әсәрләренә Төмән өлкәсе район китапханәләрендә сорау зур. Быйыл шағыр һәм прозаикның юбилей йылында Төмән өлкә хакимияте «Мама» әсәрен 1000 тираж белән нәшер итәргә әзерләнә. Ул рус телендә, тәрҗемәне Ханисә Алишина ясаган. Төмән дәүләт университеты профессоры конференция барышында резолюцияга үз тәкъдимнәрен дә кертте. Увековечить память о поэте Булате Сүлейманове на родной Вагайской земле. Второе предложение – создать краеведческий музей областного значения. Этот музей, вот лично мое мнение, должен находиться в Ямбаево, там база уже имеется. И самый главный аргумент – Булат Валикович похоронен в селе Ямбаево Тюменского района. И третье предложение – издать книгу, переиздать книгу. Заново издать книгу Булата Сүлейманова для того, чтобы использовать ее на уроках родного языка, родной литературы в школах Тюменской области. Конференцияда шулай ук Уағай районындағы китапханәләрнең берсенә Булат Сүлейманов исемен бирү тәкъдиме дә яңгырады.
Глия Садыкова, София Хайруллина, Тотарлар, Тюмень өлкәсе. Бу татар мәктәбендә укырга теләүчеләр сабыйларны хәзер конкурс нигезендә кабул итәләр. Аны тәмамлаучылар ел саен 100% Казан, Мәскәү, Самара һәм Ульяновск шәһәрләрендәге югары уку йортларына укырга керәләр. Сүзебез Ульяновск өлкәсе Димитровград шәһәренең Габдулла Тукай исемендәге татар мәктәбе хакында бара. Быйылғы соңғы қыңғырау бейрәмі күннәрендә биредә Татарстан Республикасы премьер-министры орынбасары, бүтін дөнья татар конгрессының милли шура рәйсе Васил Шайхразиев укучылар, укытучылар һәм ата-аналар белән очрашты. Казан кунагы буш кул белән килмәгән. Ул Татарстан хөкүмәте исеменнән мәктәпкә яңа компьютер классы бүләк итте. Теманы үз хәбәрчебез Рамис Сафин дәвам итә. Татарстанның премьер-министр урынбасары, бүтіндіне Татар Конгресының милли шура рәйсі Васил Шайхразиевның саңғы 6 ай ішіндегіне де Ульян сілкесіне 4-ші үш сәфәрі. Аның сынбір түбегіне тәуге қат келуі ұзған ел азағында үлкі автономиясының 20 еллағында болса, ондан сыңғысында ол Ульянскеда, Идел бойы федерал округындағы татар милли автономия жетекшілерінің семинар кеңешмесін ұздырды. Әз сыңғысында ісі Васил Шайхразиев Ульян сілкес халықларының сыйзында қатнашуға шақырылу еді. Міне бүгін ол Димитровград шәһәрінің Габдулла Тукай мендәге мәктәптә. Бердә шулай гадәткә кергән. Монда килүче рәсми һәм мөхтәрәм кунаклар мәктәп белән танышуны аның ишек алдындагы бөек шагыйр һәйкәленә чәчәкләр салудан башлый. Казан кунагының эш графигы бик кысан булса да, ул программада билгеләнгән бер генә чаранда читләтеп узмады. Исәнмесез, дуслар, исәнмесез. Исәнләшүбез ушаклар. Васил Шайхразиевның сембер татарларының горурлыгы булган әлге данлыклы мәктәптә тәүге тапкыр гына булуы. Кунак астыра күп күрә дигәндәй, ул беренче тәсирләрен укытучылар һәм ата-аналар белән дә уртаклашты. Монда сез матур итеп яшисез, үзебезнең телебезне, милләтебезне, динебезне, гореф-гадәтләрне онытмыйсыз. Үзегез татарча сөйләшәсегез, балаларга, аныкларга андый мөмкинлек бирәсез. Шул вакытта монда шәһәр ягыннан, хакимияттан һәм облыс ягыннан безнең җитәкчеләр һәр вакытта да аңлыйлар һәм аңлап кына калмыйлар, бергә безгә ярдәмче булып торалар. Казан кунагы бөек шагыйр исемен йөртүче мәктәпнең музее белән дә танышты. Мондагы экспонатлар арасында татар тарихы, аның әдәбиятына һәм мәдәниятенә кагылышлы байтак кызыклы экспонатлар куелган. Аларны балалар әтиәниләр белән бергәләп җыйган һәм әлеге эш әле бүген дә дәвам итә. Ә халкыбыз тарихы, аның язмышы һәм татар теленең бүгенге хәле турында сүз өлкәнең мәгариф министры урынбасары һәм Димитровград шәһәре җитәкчелеге белән булган очрашуда да барды. Мы коренное население России, татары второй по численности народ. Но в то же время для того, чтобы защитить наш язык, нашу культуру, нашу веру, наши татары в городах, в районах, субъектов объединяются в автономии и ставят те вопросы, которые нужны для сохранения татарской национальности перед властью районов, городов, субъектов, перед руководством страны. Многие вещи нам удаются, но в то же время есть вопросы общенациональные. Мы, живя в единой России, прекрасно все понимаем, что самая главная сила России – это межнациональный мир. Алда итеп узганымча, шәһәрнең әлеге мәктәп эшчәнлеге һәм уку процессын оештыру, сыйфатлы белем бирү белән дә шәһәрдә генә түгел, ә өлкә күләмендә дә күпләргә үрнәк. Ул бүген өлкәдә татар телен укыту буенча база мәктәбе булып тора. Ә киләчәктә аңа яңа бурычлар да куела. С 1 сентября 22-я школа станет такой инновационной площадкой и будет в статусе научно-методического центра по изучению культуры татарского народа. Нам такой центр крайне необходим, потому что у нас в 159 общеобразовательных организациях более 5000 детей татарской национальности изучают язык, историю, культуру татарского народа. Нәк татардагыша Васил Шайхразиев бүгенге чарашуга буш кул белән килмәгән. Ул мәктәп укучыларына бүләк итеп компьютер классы бүләк итте. Ә алар мондый бүләккә чын мәгънәсендә лаек. Әлге мәктәпне тәмамлап чыгучылар һәр елны 100% Казан, Мәскәү, Самара һәм Ульян шәһәрләрендәге югары уку йортларына укырга керәләр. Белем сыйфаты буенча үзгәрешләр артты. Билгеле белем сыйфатыбыз менә уку елының ахырына якынлашып киләбез. Һәм инде укучыларыбыз имтиханнарга бик нык әзерләнәләр. Барысы да
умышты булачак деп ишанабыз. Биздин инде ушул 2 1-чи классыбыз ачылганда алар да умышты гана тамамладылар. Бир татар шагыйри исимин йөртүүчү элеги мектептин маддий техник базасын ыгытуу боюнча шаһар һәм өлкө жетекчилиги да зор тырышлык куя. Биринчиден биздин шаһар, үзүнүн шаһар городская дума үзүнүн эсине алды. Бу биздин 22-чи мектептин крышасын алыштырган түбөсүн областной администрациянын Сергей Иванович Морозов обещатып кетти. Мектептин бүтүн терезелерин, ишиктерин алыштырабыз. Келеси жылга биздин бу ремонтларды биз дальше продолжать этебиз. Узнанат на это совещание администрация в областной кегенде, Морозовнын советнигі, Сергей Иванович Морозов, советник Кирсанов кегенде, шында сөз барды, зурайтарга столовыны, раздевалкаларыны, кухнены и спортзал турында сөйлешебіз. Юмаклап эткенде, балаларга бүгін бүлекләр көп тапшырылды. Федераль татар милли мәдени автономиясы һәм Татарстан мәгариф министрлыгыннан аларга бүгін бик күп китаплар, дәреслекләр һәм башлы Аңгыш синыфлар үшін қызықлы болған әбейім әкиетлері деген үстел ойынларда жіберілген. Ә оларыны қолланып үшілі нәтижелерін келешек көрсетір. Ульян Сылкесінен Рамисафин, Тоторлар. Шундый хатын-кызлар киле бу дөньяга, оларның яралуында, бар булуында илохи көчнең, илһам утының катнашы күзгә бәрелеп тора. Олар иң бийектә шакта да жирдән айрылмыйлар, иң түбәнгә төшкәндә дә түбәнлеккә төшмиләр, хурлыкка батмыйлар. Югалтулар кишергенде де югалып калмыйлар. Әйтерсең лә Мустай Кәрим бу юлларны филология фәннәре докторы, профессор Флора Садри кызы Сафиуллинага багышлап язган да аның тормыш юлын сүрәтләгән. Исән булса аңа 80 яш тулган булыр иде. Шушы көннәрдә күркәм галименең остазлары, коллегалары, шәкертләре, туганнары һәм якыннары бергә җыелып аны искә алдылар. Мояйы көннәр бик матур, алмагачлар чәчәткән вакыт, ләкин күңелемдә инде бер моңсулыкта бар. Чөнки Флора Садриевна, без аны бик яратып Флора апа дип әйттек, татар студентлары минем иң яраткан остазларымнан берсе иде. Ул беренче күрүдә үк мине һәм минем группадашларымны, студентларны үзенең мөлеем йөзе, шундый бик матур иттереп менә телләрендә сандугаш сайрагандай иттереп, үзенең фәнен яратып, белеп, матур аһәң белән шулай менә үзенә ул безне һәм мине дә үзенә гашыйк итте. Габдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбенең татар әдәбияты кафедрасы доценты, филология фәннәре кандидаты Тохир Гыйләҗев, остазы, кадерле хезмәттәше Флора Сафиуллина белән булган хатирәләрне барлый. Аның қолындағы ақлы қоралы һәрбер фотосурет үткәннәргә кире қайтарып, Флора апа белән яңа очраштырасыман. Флора Садрин шул дәрәҗәдә ашық күңелле, мөләйем, татар хатын-кызына булган бөтен матурлыкны үзенә җыйган ханым. Менә мин бер генә мисал китерәсем килә. Килеп керә идек кафедрага. Флора Садринна менә татарның иң матур сыйфатларыннан берсе кунакчылык. Флора апа шунда ук кызлар Тохир абыйыгыз керде, тиз генә чәй куйдыртадыры, һәм шунда ук өстәлгә китереп сезнең минем алга чәй куйдырта, шунда чәй тәмнәрен дә куйдыра менә. Шул дәрәҗәдә игелекле, шәфкатьле, шундый киң күңелле татар шын мәгънәсендә татар хатын-кызы, татар менә бөтен татар хатын-кызына хас булган күркәм сыйфатларны җыйган ханым. Флор Садриевна, менә 50-нче елларда татар теленә игътибар кимегән вакытта һәм татар теле кимсетелгән вакыт дип әйтсәк тә дөрес була. Сез университетның татар теле бүлеген сайладыгыз. Моның сыры нәрсәдә? Ул заманда чыннан да сугыштан соңгы елларда ниндидер бер татар теленең кинәт кенә төшүе булып алды. Ләкин минем бөтен хыялым мәктәптә укыганда укытучы булу теләге иде.
Флёра Сафиулинаның хизмет юлы Қазан дәулет университеті білен бейлі. Студент еллары уқытушы хизметінің барлық басқышын өтіп, профессор, кафедра мадири дәрежесіне көтерілі. Ул 300-ден артық фәнни монографиялар хам фәнни методик хизметлер авторы. Мыннан қала, ул 500-ге яқын фәнни хам уқыту методик мәкәләләрі білен татар тіл білімінің үсішіне зур үлеш кірткен шәхіз. Оның көп еллық фәнни хизмәте көрінікле тюркологлар тарафыннан да юғары бәйеләне. Студент елларынан башлап, ғымрының сұңғы күннәрінә қадар Қазан университетін айырылмады, һәм тілебізге, милләтебізге хизмәт итте. Оның язан хизмәтләре тіл білімін түрлі өлкәләрінә қарай. Лексика, синтаксис, тіп хизмәтләре синтаксис бойынша. Һәм сұңғы вақытларда ул башқа милләт вәкилләренә татар тілі өйрәтү проблемасында үзінің хизмәтләрен язды. Біріншілерден болып, 90-шы елларда тілләр турында закон қабул ителгәч, төрле-төрле оешмаларда татар тілі укыту белән шөгыльләнде. Флёра Паузенің университетта оқыған, ішлі башлаған елларын бик яратып іске төшіре иде. Бірге оқыған түркімдәшләре, бірінші студентлары білен Флёра Садриевна өзінің зур хизмет юлыннан да бірге атлады. Ул бізге дәріске де кірді. Мен аның нәрсе сөйләгәнен білмеймін, тілден сөйләгәндер инде, әмма біздің мына шушындан группаға дәріске бик күннәп бермәгән студентлар да аның дәрісенә йөрейді. Флёра Сафиулина үзінің күшлі фәнни мәктәбін болдырған ғалиме. Ул аспирантларының һәм еш ғалимлерінің фәнни жетекшісі, ұстазы. Флёра Садриевна ертеблен саға 8-ге ішке келіп отыра. Мына бигрәк тә яңа кафедра ештырғаннан соң. Һәм кеш білән 8-лерге қадар бүтін аспирантларын жиып отыртып, кафедрада іш білән мәшғул еді. Оларын да ішілеті еді, өзі де ішілі еді. Күн-түн эшләде. 90-шы елларда Флёра ханым Алманияда Азат университетында татар теле дәресләрен алып барган. Алман, венгер, фин, кытай, америкалы шәкертләре 2 ай эчендә татарча сөйләшергә өйрәнгән. Жәләт абы Сүләймановның әйткән сүзләре бар. Флёра Садриевна ул елгага килеп кергән диңгез дулкыны кебек. Ул елга ярларына сыймыйча ташып ага. Һәм ул шуннан да аның менә шәхесен аша торган җөмлә. Әлбәттә, апам буларак мин аның белән горурланам. Шундый апам булуы белән горурланам. Аннан үрнәк алам. Габдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбе укытучылары яраткан остазларын онытмыйлар, сагынып искә алалар. Бүгенге чара да Флёра Сафиуллинаны хөрмәт итү, сагыну һәм яратуларының бер билгесе иде. Роза Дятулина, Татарлар, Казан. Киләсе атнада татарлар тапшыруын Инсаф Абдулла алып барачак. Ә мин исә сезнең белән саубуллашам. Исәнемен яшәгез.